Көзілі күн елкізгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Татар тілінде bir сөз бар тиеш. Hürmetli televizyon қараушыларымыз, biz şu dengelde көзге көз қарашып, тапшыруын алып кетерге тиеш. Тиеш, bütün kişi kimgedir тиеш. Балаға әти тиеш, әни тиеш, хөкүмәт тиеш, кайдадыр гәпләшәбез, тиргәшәбез, тиешләр күп, һәм ул тиешләрне көтәбез. Кемдер безнең өчен нидер майдарырга, кыйратырга тиеш. Урыс фильмнарының берсендә сезнең төшегезгә дә кермәгәндер дигән фильмда сыйныф җитәкчесе үртәлеп бер балага инде тиешсең. Бер ни килеп чыкмый дигәндә дә сиңа инде көтәргә кала, кайчандыр тормышка чыгарсың да, тормыш иптәшең була да, синең өчен барысын да эшләргә тиеш булып чыга. Димәк, дип әйткәннән соң бала булай дип җавап бирә. Хөрмәтле укытучым, минемчә тормышта bütün нәрсә белән мәхәббәт идарә итәргә тиеш. Без башладык. Бу матурлыкка тукталышны мин үзем генә барып чыга алмыйм. Бездә мәхәббәттә дә, тормышта да, сәхнәдә дә балкып яшәгән бар кунакта. Сезгә танышлар, якты йөзле Мирзаяновлар, Зөлфирә Алмаз, Алмаз Зөлфирә. Сәлам юллар. Исәнмесез? Әле нәр исәнмесез? Сезнең сөйләгәнгә ушыгыз китеп тыңлап утырабыз, билләһи. Һәрбер сүзегезне язып барасы килә, хәтердә калдырырга Китаптан тырышып. чыккан сүзләр. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт, чөнкиләрдә сезгә карасаң, безнең Чехов әйткән бит әле язучы, кешеләргә карап беренче нәтиҗә ясарга түгел, аларны тирәнтен аңларга, белергә тырышырга кирәк. Ничектер экранда сез парлап килеп чыгу белән беренче карашка, бәлки мин үземдә генә дип уйламыйм, теге якта тамашачыларыбыз да килешер. Ничектер сез экранны гына түгел, җаннарны айкап ала торган бар дип күңелгә теркәлеп куйган иде һәм мотлак менә бу тапшыруга мин ихластан сезне чакырып алганмын. Туган тел каналында сезнең тамашачылар, Туган тел каналында Башкортстан тамашачылары Мирзаяновларның инде берникадәр шактый гына җырларын тыңлап өлгергән халыкка якынайту теләгендәмен сезгә. Юллар ничек булды? Ничек килеп җиттегез? Аллаһа шөкер. Тиз арада килеп җиттек. Без гастрольләрдә Башкортстанда бүгенге көндә кичәгенәк 4:50-дә концертыбызны куйдык та, йоклап алдык та, килеп тә җиттек. Ял итеп кенә йөрибез, гастрольләр бик рәхәт икән дип сөйләсәләр. Гастрольдә булганда киресенчә ял күбрәк ләгә икән, килгәндә дә сөйләшеп килдек. Чөнки безнең тирәдә булганда, Татарстанда булганда барыбер өйгә кайтып йоклыйсы килә. Өйгә кайтып йоклагач тәмәтендә йоклап ятасы килми, иртүк торып, Зөлфирә яшь кеше инде ул. Иртүк торып чыгып китә, ул эшләп бергәч миңа йоклап ятырга кыен. Барыбер иртәнге 7:00-дә, 8:00-дә торып нәрсәләр эшләнеп йөреп, кичке концертка барганчы барыбер зур эшләр эшләп куелган булна. Ә монда бар җир юк, бакчага чыгасы юк, мал-туар юк дигән шикелле рәхәтләнеп йоклама туйдырасың, концерт эшләреңне эшлисең, аннан соң кич белән концертыңны куясың. Инстаграмга кереп шушы синең концертыңа килгән тамашачылар белән сөйләшәсең. Шуның кадәр фикерләрне карап утырырга вакыт бар. Мәш килеп, бөтен халык бу көннәрдә менә башлап кына җибәрделәр алар. Нефтекама якларыннан мин дә карадым. Бик матур итеп концертларыгыз башланып китте. Аллаһка шөкер дип әйтергә кирәк. Төкле аякларыгыз белән Башкортстанга. Инде дә мәхәббәт сүзеннән башладык бит. Мәхәббәт химиясын минең белгечләр 12 өлешен эләктереп ала икән диләр, кеше миенең. Шулай гына микән? Шулаймы? Менә сезнең минең ничә өлеше бер-берегезне кайсы көннең, нинди елның, кайсы числосының нинди аралыктан бер-берегезгә шундый мөнәсәбәт туып барлыкка китерде икән, бу матур гаиләне иң матур сорауга җавап көтәбез. Бу реакция кинәт кенә килеп чыкмады, ул әкренләп теге ничек дип әйтим, бик көчле матдәләр булмады, сразу ук түгел. Күрүгә үк бәлкем күңелгә рәхәт булып калгандыр, ләкин минем күңелдә һаман йөрде, яшь аермасы, ул бик яшь. Ул миңа тиң булмасы инде дигән әйбер булды, чөнки яшь аермасы 10 яшь аермасы безнең. Ул 87-нче елгы, мин 97-нче елгы. Һәм шул әкренләп кенә химик элементлар җыелып килеп, үзенең реакциясына кергәндер дип уйлыйм мин. Һәм ул реакция әкренләп артканнан арта. Ул гомердә адекватный гашык булу булды инде бу. Бер күрүдән башыңны югалтып,
Ул миннән башка яши алмас шикелле булмады беренче көннән үк. Адекватный, Әкренләп нормальный. тартылып килү. Шулай да Зөфирә, хатын кызда җегет кеше ул салып куя, тоемлау ярактан. Минем кеше булырга ашаган дигән менә бу төшенчә кайсы минутта синдә барлыкка килде Алмазга карап? 5 ел элек мин әле Рифат Зарипов төркемендә йөргәндә Алмаз инде миңа шул вакытта ук үзенең вниманиесен күрсәтә дип әйтсәм Игътибарын. дөрес булыр. Башкортстан якларына гастрольләргә йөргәндә ул миңа бер 14 февраль көнне, гашыйклар көнне матур букет җибәргән иде. Йөрмәгән килеш ул. Мирзаянова Йөрмәгән килеш. елмай дигән. Ул вакытларда дөрестән дә гастрольләргә берәр айларга чыгып китә идең дә, бер-ике көнгә генә Казанга кайтып керәек. Шуннан соң без бер-ике тапкыр күрешеп алдык. Аннан соң инде ничектер юллар аерылышып китте. Ул вакытта да әле мин бу минем кеше түгелдер дигән уй кергән иде. Ул вакытта әле мин аңламаган булганмындыр, күрәмсең. Соңыннан ел ярым вакыт узганнан соң гына без Алмаз белән кабаттан бергәләп гастрольләргә йөреп киттек. Алмазның ул вакытта мин Мин төркемгә җырчы кыз эзлим дип игълан бирдем. мин яздым, миңа акча кирәк ул вакытта. Менә Без әзгенә йөреп алган килеш, безнең юллар аңлашылмаучанлык белән генә аерылып китте дә, без аңлашып тормадык ул вакытта. Без сөйләшмәй идек инде сеңгә әйткәндә. Эленчек бит инде. Мин аңа үзем яздым, әйтәм, минем вакытым бар, мин синең концертларыңда җырчы булып йөрим әле дигән идем. Алмаз әйдә дип әйтте дә, шулай итеп без концертларда гына күрешеп, очрашып йөри башладык. Но монда бернинде мәхәббәт юк иде. Башта юк иде. Башта юк иде. Аннары Бар тартылу тик башланды эшкә. инде сәхнә артында әкрен генә булса да җылышу, ничек дип әйтим инде теге яхшы мәгънәдә инде әлбәттә. Аңа игътибарны күрсәтте, ул миңа игътибарын күрсәтә башлап ничектер. Көннәрдән бер көнне ничектер шулай туры килде. Тәк-тәк. Хисләр кайнарланыбрак киткән вакытлар булгандыр. Без концерттан кайттык та Зөлфирә минем өйгә керәсем килмәде. Мин аны кайтарып куям бит инде өенә. Минем өйгә керәсем килмәде. Сәгать бит инде сәгать төнге 11 иң беренче кар яуган көн, юк, иң беренче Юк, түгел. ул көнне Соңгы бик кар матур. яуган көннәр инде бу. Ул вакытта сирәк кар ява иде, ләкин шул көнне ябалак, күбәләк диләр, кар ява иде. Һәм без парк буйлап җитәкләшеп чыгып киттек. Минем әйтәм, урамда йөрисем килә. Төн уртасы, төнге 12. Кайтарып куйды. Иге каршына кайтарып куйды. Минем керәсем килмәгә, минем урамда йөрисем килә димен. Шулай хатын кызның кыюлыгы кирәк булган, азрак Кирәк булган, ул беренче үпмәсә үпмидә, үрüşмидә әле без аңы белән. Тотынышып кулыны кулыга, бәйли gəlib uyunu uyğa, sünnittinə bir canatı. Şəşlərini şəşəliyə deylər, sünməslik bulsun məhəbbət, sünnitminin o şərqanadı. Кулын сорарга барганча кадәр апрель без менә бу яңа сөйләгән әйбер ул февральдә булды. Февраль, март, Ахыры. апрельнең башында мин чәчәкләремне тотып, торт алып киләм мин сезгә. Кичтән сөйләшеп куйдык, киләм дидем. Мин аны Йөрмәде. шаяра дип торам. Юк, башта ярар дип куйды. Аннан соң мин икенче көнне иртән мин әйтәм киләм, адресыңны җибәр әле димен инде. Кая киләсең дип без әйтәм сезгә барам. Юк, йөрмә, килмә, әниләр мине бәреп үтерәләр ди инде. Йөрмә, әйтәм кил дип, киләм дип әйтәм. Иртәдән түгел, миңа әти белән әни миңа алдан ук әйтеп куйдылар. Монда егетләрне кайтарып йөри торган булмады диделәр. Чөнки Бәйсин әле ул вакытта аңламадыңмы? Беренче һәм соңгы тапкыр килүче кияү икән. Ул вакытларда аның теге алдан йөргән егетенең тәкъдим ясап йөргән вакыты булган икән. Һәр көнне иртән диярлек килеп, бабай да, әби дә ул малайны жәлләп, ник алай кеше тилмертәсең, бүтән малай итеп килеп йөри торган булмасыннар дип әйткән вакытта мин бит белмәдем. Мин белмәдем. Ул малай ди. Ул җегет инде ярар. Әле ул минем районда җегет булып чыкты. Ярар. Һәр кемнең үз язмышы. Бу килмә дип әйтим. Кичә әйттең кил дип әйттең димен. Киләм димен. Юк ди килмә, минем бәреп үтерәләр монда ди. Мин әйтәм, юк, барыбер киләм дидем. Авылның кайкан беләм, сорап булса да керәм дип, юлдан фотографиялар җибәрдем. Уже мин юлда, мин тортны кая куйм инде хәзер. бу юләр килә безнең авылга. Ә мин бит инде әти белән әнигә бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Әти бөтенләй икенче якта әниләр дә әдәвәни дә исән вакытта ул вакытта. Мин пыштым гына үй җыештыра башладым. Әйбер хуплый башладым, кухняга чыгып, ашарга әзерләй башладым. Әйти юк, әни әйтә, кызым нәрсә эшләп йөрисең? Әйтәм, мин әкренгә генә обед вакытына ашарга әзерлим, әни утырып кына торыгыз. Йөрәгем дөп тибә, нәрсә эшләргә белмим. Әйтәм, кайтып керсә нәрсә дип әйтәм инде мин бу кешеләргә дим инде. Шаклар катып,
Ярты саат дигәндә алмаз кайтып та җитте. Әле анда бер мәлне юлның бик бозык җире урыны башланды. Нык әшәки инде юл, алама инде монда әйтмешли. Нык алама юл, мен әйтәм сезгә шушыннан баралармы, бу юлмы, мен әйтәм яхшырак юл юкмы дип язам инде. Нәрсә дип әйткәнеңә шунда шушыннан борылып китәләр дип инде Шушыннан борылып китәләр инде гадәттә әйтәм, кигән кеше дип. Борылып китәләр. Килеп җитә алмый торганнар иде кешеләр дигән була инде. Шаярып. Барып кирдем. Әниләр шаккатты инде, бабай шаккатты мәрхүм кәем, дәван итеп, шаккатты, ул да мәрхүм кәем бит инде бүген кискендә. Ничек анан табын артына утырттылар да, ачуландылар. Әйттем бит инде мин сиңа егетләрен алып килеп йөрмә монда дип әйт. Мен әйтәм, мин егете түгел. Мин икенче көнне тещаның әбинең туган көне. 15 Чәчәктә бар бит инде. Мин әйтәм, аның эшеннән начальник буларак сезне туган көнегез белән котларга килдем дидем. Аның руководитель булып чыган бит инде ул вакытта. Ярар алайсаң дип теге имештер инде шул аңлаган булып, сөйләшеп утырып алар белән шәйләр эчеп, бабай белән дә уртак тел тапканык бу апрельнең 14-те. Шуннары 2 май көнне мин аны алмагана килгән идем. Әбидә бабай да яңгыр килә балалар, әйдә бер кайда барып йөрмәгез, кал әле син диделәр. Күңелләр сизенгән булгандыр 2 май көнне бу. Мин кунып калдым. Дөрес, мин айрым миңа бер бүлмә булды, и шул бүлмәнең ишек төбендә бабай төне буе саклап чыкты инде. Тегендә монда чыгып йөрмәсен дип. Һәм бу икесе ишек көнне biraz эшләр, фундамент салу моментлары бар, шуларны эшләп, сөйләшеп йөреп, мин кузгалдым, юлга киттем. Берничә көн телефон ашагына аралаштык, сөйләштек тә, менә бу икесе булды. 2 көнне киттем, 7 май көнне иртүк Зөлфирәдән сообщение килгән. Әти үлде. Ой, ах. Әти үлде. Шуннан башка бер сүз юк. Миңа шалтыраткан булган, минем телефонны сүнгән булган. Кинәттәнме кисәк кенә? Әти минем кулымда үлеп китте ул. Әни намазлар укып кергәннән соң кызым дип кына кычкырганын хәтерлим. Без ул вакытта өйдә, май айлары бит инде концертлар юк. Төн уртасы була инде, иртәнге таба. Менә шул иртәнге якта таң аткан вакытта әнине чыгарып җибәрдем мин дарулар артына. 52 яшь булган ул. 51 яшында. Әти не шуя кулымда яткан килеш үлеп китте минем әти. Балакай, йөрәкме ул, ничек? Йөрәк тром. Алмаз билмим нәрсә эшләгән булыр иде. Синең кебек әзмәүрдәй җигет кырда булганда кайгыны бергә күтәрүне китергән Ходай. Беләсеңме, сезне шуның белән шул кадәрлек бер-берегезгә берләштереп куйгандыр. Шулай бит менә. Мин шуннан китмәдем дә бит инде. Мин шунда килдем дә китмәдем дә. Туй кебек әйберләр булды бит. Кыз сорарга килдек. Никахка да килдек. Әтигәнләр мин Әтиләр дә кирәк килде әле. торган кеше түгел. Әти гомумән чыгып бирә торган кеше түгел инде. Мин концертта кызык итеп сөйлим инде. Күңелемнең бар дөньяны кышып, булган гөлләренә күмәрмәле, аны тик тормыш салкыннары, ялгыш кына бер күрешүгәле. Күңелемнең бар дөньяны кышып, булган гөлләренә күмәрмәле, аны тик тормыш салкыннары, ялгыш кына бер күрешүгәле. Әлегә көннәрегез исән. Алмазның ягыннан әтидән идәйсән, Аллаһка шөкер. Парлап бик матур итеп яшәп ятар. Мин инде Муслим районында. Без инде һәр вакытта иртәләрен гилтелибез, әтидә, әнидә исән сау булсыннар дип. Дөрестән дә ул бик зур шатлык. Менә шу яшеңә җитеп, әтигә бит инде 63 яшь, ялгышмасам. 56 елга инде без санап торган. Яшьләре хайран инде, Аллаһка шөкер, менә шулай матур итеп парлый итеп яшәсеннәр генә. Бер-берсенә шуң кадәр иптәштерәк. Алмаз, электән шундый җыр сүзле, электән шундый тик тормас, сәнгати күңелле булып үстем. Аннан Зөлфирәгә пишәрбез. Электән алай дип әйтмәсем, мин бәләки вакытында гомумән андый түгел иде. Мин оялчан, сүз әйтергә бик кыймый торган, ләкин әйтсәм конкретно әйтә торган, шундыйрак кеше. Мин Ул үзен шулай дип уйлагандыр, әмма әнинең сөйләүләре буенча мин Мөслимгә кайтканда әни һәр вакытта әйтә, Алмаз әбиләр янында гел шулай торып сүз тыңлап йөрде инде. Һәр вакытта шуларны сүзләрне гел шулар янында йөрде. Класс җитәкчем белән икебез әбиләр булып киенеп монологлар сөйләдек. Ул модада бит инде ул вакытта. Кызык юмористлар, сәхнәләрдә булдым инде, ләкин бөтенләй теге шук, шаян, менә сүз остасы булдым дип әйтә алмас идем. Ләкин мин барыбер дә сүземне үлчәп сөйләп, әйтер сүзем бар иде һәр вакытта. Кайсылыр ки вакытта син карар кылдың бит инде сәнгать юлынан китәргә. Бу кайсы тараф иде? Һәм анда инде син үзеңне танаган идеңме? Чынлап та артистлык нидер бар миндә? Мин булдырып карарга дип.
Медицин өлкәсен һәм музыка өлкәсен. Менә икесенең берсенә бару Карал сен мөмкинлеге бар иде. хирургларга шаптырасың булды. Рәхмәт безгә. Ну бик зур теләгем бар иде минем, зур теләгем бар иде. Ләкин ничектер әти-әниләрнең дә мөмкинлекләре булмады. Үзебезнең дә акчалы вакыт түгел бит инде ул вакытта, без мин укырга киткән вакытта бигрәк тә. Югары уку йортына керү мөмкинлеге юк иде. Әниләрдән акча сорарга уялдым. Әйдәгез миңа акча табыгыз, кредит алыгыз дип әйтергә дә уялдым. Аларның инде теләкләре дә булгандыр бәлкем. Мин аларга уңайлы булсын дип әйтеп, менә тәм хәзер медицинская барсам училищега. Ничә еланда училищеда укыйсың, аннан институтка кергә барыбер мөмкинлек булмый дип, ул юлны ябып куйдым да музыка әним укыган, әни художественный бүлегендә укыган инде. Үземнең музыка укытучысы укыган Леногорский музыкаль училищега барып, шунда белем алдым һәм менә бүген генә аңлыйм, шундага киткән һәр адым сайын очраган кешеләрнең менә мин бүгенге алмаз булуымда өлеше зур икән. Һәр берсенең, бөтенесенең дә кемдер нидер сүз әйткән, нидер фикер әйткән, кемгәдер ярып мин кайдыр барганмын да, икенче кешене очратканмын, ул кеше мине җитәкләп алып килгән менә бу җиргә. Һәм һәр бер нәрсә мозаика шикелле Тезелеп нәрсә булугыңга килгәнбез Аллаһ. Шаккаткыч. Араларга кырау төшәр булгач, ярсу язга мине никдәште. Дөрләп яндым, канат ярдым кебек. Син бит мине әллә нишләттең. Йөрәгемне ничек йөгәнлимсән, жаным тулы давыл нишләтим. Минем гомер сиңа сусау хәзер, син бит мине әллә нишләттең. Зөлфирә, кайсы вакыттан бәләкәй Зөлфирә Зөлфирә. җырлый башлаган? Мин Гаиләдә кемне җырлый? бик бәләкәйдән минем әни ягыннан безнең бөтен хатын-кызлар гармунда уйнап үскән кешеләр дип Син дә уйныйсың. Мин гармунда уйный белмим, кызганычка каршы. Әти безнең бик матур итеп җырлый торган мәрхүм әтинең әбикәе Мәхүбә әби шуның кадәр менә утырган җиреннән сезгә багышлап җыр чыгара алган, басып торган менә шунда агачка да багышлап җыр чыгара алган, менә шуның кадәр каты, нык көчле тавышлы әбикәй булган. Кызганычка каршы мин аны күрә алмадым. Әмма әти ягыннан да, әни ягыннан да килгәндер дип уйлыйм инде мин. Тавыш әти ягыннан булса, менә шундый җырлар сайлау әни ягыннандыр дип уйлыйм мин барыбер. Менә мин кичкенә вакытта күбрәк әбиләр, мин әби белән үскән бала бит инде. Әбиләр янында ике апа белән булгач, ничек дип әйтим, кызык итеп сөйлим, апалар белән үстем, апалардан калганны киеп үстем. Урамда кызыл калыткалар ярса алмаз идем дип әйтәм идем мин шаярып. Ул чыннан да шулай, минем фотографияларны карасаң, кызыл калытка белән мин апалар белән йөрим инде. Курчак уйнап дигән шикелле, шулай үселгән инде. Зөлфирә киресенчә. Бу егет булып үскән, малай булып үскән бу. Мине әниләр һәр вакытта тыйып кына торалар. Кызым малайлар белән чыгып китмә инде, футбол уйнама инде. Бүген ичмасам чыкма инде. Әтинең мин хәтерлим, хәтта үзе алып кайтып биргән велосипедны мин футбол уйнарга чыгып китмәсен өчен инде ул вакытта 11 яшьләре, мин җитлегеп килә торган кыз бала идем. Сәндрәгә, безнеңчә сәндрә, сезнеңчә пешәнлек була торгандыр. Шунда алып менеп куйган иде. Дәвәни, мин бит инде әби белән үскән кыз. Дәвәни егетләр минем артымнан килгәннән соң футбол уйнарга дип. Тегенди мондай уйлар белән түгел. Шушы сәндрәдән алып төшеп бирә торган кызым бар, уйна, рәхәтләнеп. Конкурсларга алып баралар иде, барасым килми, җырның сүзләрен белмим ди. Шул һаваларда очкан кошлар мәле, кайсы җырны? Кошларга дигән җыр. 3 куплетында бер куплетны җырлап чыктым дип. Шунда да беренче урын биргәннәр, мин үткәрмәсеннәр иде мине дип теләп бара торган идем. Тавышны тыңлап, моңны тыңлап, шуның кадәр җырлыйсым килмиде мин. Ну, әти белән әни тырыштылар барыбер да. Шулай ук менә бездә дәгән, без бай гаиләдән булмадык бер кайчанда. Без бер тигез гаиләбез, менә карыйм, без бер төсле гаиләдән. Әти белән әни барыбер да соңгы акчаларына булса да миңа күлмәк алып бирәләр, сәхнәгә чыкканда мотор булып чыксын өчен дип. Барыбер да туфлиларны алып бирделәр. Менә шулай итеп сәхнәдә җырла кызым, балкы, тавышың бар, талантың бар, җырла гына дип. Зөлфирә белән бик канәгать Зөлфирә үзе. Шулай бит. Әти әнинең җибәргән юлы дөрес булган дип. Һәр вакыт шулай. Миңа бүгенге көндә бик зур рәхмәтле. Күренми синнән бүтәннәр, карамам да ятларга, насыйп булсын гомер буе,
Шулай бергә атларга Bir gene bulup süyüler Kaderin bilse gidi Aldan iyine kütse de Belgelep görse gidi Şaklığında Kaygısında Tigizlep bölse gidi Менә инде сәхнәдә хәзер сез аерым гына әллә ни тапанмагансыз. Бик күп кеше бит эзли, пар булып кына бит менмиләр, парлы кешегә әйтәләр барысы да. Парың булгач әйбәт. Менә парлыларны күрәсез бит инде җиңелрәк, алдан йөрүчесе иптәше, кырында янәшендә тормыш иптәше матур күлмәкләрен күбрәк карап кына йөри, ират ялгыз хатын кызга, шулай ук ялгыз ират бер үзе генә булганда отышлы күбрәк парлы диләр. Димәк сез аерым җырчы яки сәнгате башка якларында башкара бит инде алмаз алып та бара матур итеп. Сез аерым бик ул хәтле иҗат итеп тормышы бергеп киттегез. Шулай бит. Менә хәзер инде Bizning Zülfire'nin de özünün bir yıl sezonu var, benim de bir yıl sezonu var, onun da afişler, benim de afişler var. Ayrım da icat etken hemen şu kuşulup gitkeş tağı da tegi Kosmos kaçkan şekilli buldu Neşik dibetleri baldakka taş koygan şekilli buldu. Sizni böllerdim gafı ettiğiniz. Сәхнә артындагы Зөлфирә белән Алмаз, сәхнә алдындагы Зөлфирә белән Алмаздан ни белән аерыла дисә халык Алмаз. Ayrılalmay. Çünkü sahneye kilip çığa barısı da. Yaşarıp bulmayı bir neçikte. Mene bütünlüğü yaşarıp bulatırgan tugul bizning xuluq fiillarni siz aytmışlar. Кай вакытта ачуымда килә. Без артык гади. Без Zülfir артык гади шуңа күрә безне бәлки аңлап та бетерә алмый торганнардыр. Мин үземне фильтровать итәргә тырышам инде кай вакытта сүзләремне. Алмазның ул барыбер да яхшырак килеп чыга әле. Минем ачуым килгән вакытта хәтта ачуымда тыеп кала алмыйм. Мен шундый вакытларда. benim de yüzüme şunda okşığa. Zülfire'nin biraz gına anın nişik dip aytayım indi. Yumşak итеп әйтергә. Orbalı dip aytmıylar indi. Nişik böyle Хадящее недоразумение dip de aytıp bulmayındı. Ya türtüle ya berele ya birerse seyirtula ya bantıga ya şaşıka kreyip kitanın ya nersesi ya işki kiyimi külmegen alagıp çıkargan ortağına sakın. Şunday reyverler ya çıkarga onu taul. Менә концерт вакытында булганы бар шунда. Мин монда шигырь сөйлим дә, миңа ут сүнә дә, тегендә ут яна да, монда Зөлфирә уже басып торга тиешен караңгылыктан килеп чыгып, икенче куплеттан ул сөйли инде бер мәлне бер концертта мин сөйләдем, минем ут сүнде, тегендә ут янды, Зөлфирә юк. Әми вакытта Зөлфирә шава тегендә арттан кавылык тавышы килә. Менә шундый андый вакытлар бик күп аның. Иянасың, мин аның шигырен мин ярый мин ятлап өлгәргәнмен ошон концерт буена куеп, аның өчен мин сөйләп куйдым да, аннарысын без күрешкәндә мин аңа инде kulağına gana aytıp gittim. Eytesi kelgen sözünde. Мин шуннан соң шул шигырьдән сөйләгән, җырлаган җырымны ничек җырлаганымны да хәтерләдем. Бәхет үзе куша бүген иңемнән матур сүзләр ишетәм диңемнән Син гомергә булсаң иде янымда Урын түрдән булыр бәгым җанымда Җанымда Яннарымда ул булганда ялгына Үзгәрмичә шундый булып калгына Яннарымда ул булганда ялгына Үзгәрмичә шундый булып калгына Алмаз, Зөлфирә кайсыгыз җавап бирсәгез дә ярый, адреналин диләр бит инде. Менә кайберсе чыга, чыкмас бурын тавыш бирә башлый артистның. Кайберсе чыгу белән Уфа каясыз, Казан кая, аяк кая, кул кая, фәлән кая, тегеләй булай. Сез нидә өстенлек күрәсез? Халыктан адреналин үзегезгә алыр өчен мотлак артист өчен кирәкле әйбер. Ләкин Кайсысы дөрес дип уйлыйсыз? Кайсы вакытта бәлки сез дә шигырьдән чыгып китәсез? Рамкалардан бәлки шулай итәргә кирәктер дә әлеге заманда. Мин җавап бирсәм ярыймы? Әйдә әле. Беренче елдан ук мин тамашачыларга әйтеп килдем. Һәр концерт сайын. Мин гафу итегез, мин калганнар шикелле. Сез кая? Күренмим, анда Уфа дип кычкырмам, ишетмим, күрмим дип әйтмим. Ишетәм дә, күрәм дә. Siz de özünüzün Ufada икәнегезне беләсездер, кабат-кабат сезгә исегезгә төшереп тору кирәкмидер дип әйтә идем мин. Һәм ничектер кешеләрдән реакция булды ул. Әллә калганнардан өйрәнеп киттеләр. Әгәр дә менә шушы әйберләрне әзме күпме кушканда,
кешеләрдән җанланып күбрәк килә. Һәм ничектер менә бу тоташа артист белән тамашачы, Бер дулкынлык. сәхнә белән зал тоташыбрак киткән шикелле тоела. Мин яратып бетмәсәм дә, без моны хәзер барыбер дә әзме күпме кулланырга тырышабыз. Чөнки Аны артыгы белән түгел. алар телевизор караган шикелле генә карап кайтып китсәләр дә рәхәт булмый зал. Әлбәттә алмазды. Мин дә күзәтәм, ул микрофонны тотканда төбеннән тота да, хәзер шырады. Әйләндереп ала да ул вакытта барак итеп утырасың. Анда тоташмас, җиреңнән тоташып китәсең. Куркыштан төшеп кенә китмәсә ярар иде. Зөлфирәнең автоматик булсын дип чыкмый, Зөлфирәнең үзеннән үзе килеп чыга. Аның ул бер тик тормый менә бит Мин хәзер шундый вакытында да сәхнәгә чыкканда дагы тик торып басып аның калмый үзеннән мин чыга ул бер теге. Әгәр дә юк икән, юк инде. Әгәр дә мин ашкынып кешеләр янына чыгып, әгәр дә алар җырламыйча утырсалар, яки берәрсе телефонда утырса, мин аларның яннарына барып төшеп каршыларына барып җырларга. Кыздырасың. Бриза карасыннар миңа, алар мине тыңларга тиешләр. Алар бит концертка килгәннәр. Концертка килгәнсең икән, телефоныңда утырмас инкар өчен. Әнә теге тиештән башлаган ик бит тапшыру. Тиештән әйе. Билетыңны бит инде түләп килгәнсең. Кайткачтың карасың шул телефонны. Җырлап рәхәтләнеп күңел Онытылып. Күңел кайтканнар була кайбер артистлар, икегезгә дә мөрәҗәгать иттем бу сорау белән. Кайбер артистлар әйтәләр, менә интуиция дигән әйбер бар. Алдан тоемлау. Чыкканда ук сизелә, кайсыдыр залда авырлык килә. Ниндидер кимәлдән, ниндидер өстенлек ала шушы авырлык. Теге сиңа уңай тәэсир ясый торганга караганда, ниндидер бер алым, уйдык кына бер аралыкта, менә шушы вакытта ничек чыга образдан бит чыкмаска, әҗерне бит шулай ук бирергә. Менә мондай Тел очрак бит текмәләнә инглиздә башлый. бар. Ничек чыгасыз шундый очрактан? Миңа авыр. Миңа андый вакытта бик җайлы, мин үземнең дурагымны гына включайтам да эшлим. Минем ул яклап миңа бик җиңел, алмазга ул яклап бик авыр. Җырда ул җыр бит инде ул җырны җырлыйсың. Сөйләмдә мин менә бүген сөйләгән әйберне иртәгәдән нәкъ шундый итеп сөйләмим. Шул начарлык бар миндә. Көн саен үзгәрә. Нәрсә дә булса өстәлә, ситуация карап. Һәм мин телмә бер төртмә керә икән, мин бик авыр чыгып китәм ул әйбердә. Менә аннан бәлкем сез бер киңәш бирсез. Минем киңәшем шул, үзең булып калды дип әйтер идем, анда чөнки ул тоела да сәхнәдә. Син Зөлфирә бит җырны бирә. Әйе. Ул җырны теге башлану белән җырга кирип китә дә, ул күрәсе килмәсә күрмәенчә дә җырла. Сүз, нәфис сүзне тотканда, телмәрлек тотканда сәхнәдә, син образдан ниндидер нәрсәдән чыкканда, сиңа кире кайту кирергә, шигырь күңеленә кирергә авыр. Шуңа күрә син алмаз бул да, үзең бул. Тамашачы төрлечә, тамашачы хәтта бәлки күбесе аңламаган чакта аңлап, аннан утыра алар белән шулай итеп карап кайбер вакыт кайберләре белеп тә бетерми. Бик белеп тә бетереп булмый бит инде. Шын дөресе шушы. Бу заманда 40-тан соң ират егәр кешен ярын яратуга караганда күбрәк бирә сакал кырыр өчен. Хатын кыз аның язмышы шул. Ачып сала аны шушы 4 ел. Ул кияүгә чыга, гомер ялгыз үтмәсен дип. Аннан түзә, бала ятим үсмәсен дип. Аннан тора, кеше гаип итмәсен дип. Инде яши, улгайдым, нишләтим дип дигән. Алмаз белән Зөлфирә Мирзаяновлар, ey Аллам, артык күрмә бәби көтәләр. Алла бирсә, барыбызның да теләкләре тормышка ирештереп, шулай матур итеп бәбине алып кайтып, бер бәләкәч кенә моң килеп керсен йортларына. Нур килеп керсен. Шундый теләкләрдә каласы килә. Менә әлеге вакытта халәтенә Зөлфирәнең үзгәрдеме Алмаз? Үзем дә әле бер тапкырда әйтмәгән идем, бу халәтенә кергәннән бирле Зөлфирәм тагы да матурланып китте. Субханалла, ничектер хатын кыз матурлыгы артып, нурланып, ничектер чәчәк аткан шикелле. Һәм камында ныграк күңел тартыла, тәндә ныграк тартыла. Хәзер инде аңа бик тиергә дә ярамый, эмоциональ яктан да, физик яктан да. Ялгышрак сүз әйтсәң, күз яшьләре тәгәрәп тә китәргә мөмкин, әйтмәсәң дә тиге торган җиреннән дә тәгәрәп китәргә мөмкин. Шуңа саклап кына торырга тырышам, һәм үзен-үзе сакласын дип телим, ләкин ничектер, моңа хәтер бер шатыр булган бит инде ул. Менә бу вакытта да ник бөтенләй үзгәреп бетмәсен, ләкин шулай да балага зыян килмәсен иде инде дигән теләктә сәхнәдә дә әйтәм бит әле менә сикереп китә дә, антылып китеп, тотып туктатам. Зөлфирә, теге Зөлфирә, хәзер әни булырга әзер Зөлфирә. Алмазга карата, синдә менә бу халәттә ниндидер үзгәрешләр сизәмсезме, әллә инде юкмы? Алмаз белән менә бу
балага узганчы деп әйтим инде барыбер да Алмаз бит инде ул катырак әйтә торган кеше. Йөрәккә кадала торганы кайбер вакытта сүзләре. Хәзер инде мин үземне аның булачак баласының хатыны итеп, әнисе итеп, әйемне шайтыр күз алдына китерәм һәм инде мин андый сүзләрне үземә карата әйттермәячәкмен дип үземә үзем шулай итеп бер позиция алдым дип әйтәсе килә. Аурая. Мин андый сүзләрне ишетмәскә тырышам һәм андый сүзләрне яман сүз әйткәнем юк ишене син кай вакытта бит инде әйтеп куясың. Юк, тик әшәке сүзләр түгел инде. Кай вакытта кат итеп әйтеп куя торган гадәте бар. Турырак. Ул миндә дә бар андый әйбер. Анда да миндә дә бар. Мин бер нәрсә дә әйтмим. Әмма хәзер менә шушы балага узганнан соң андый сүзләрне гомумән Алмазның әйткәне юк миңа. Беренчедән, икенчедән барыбер да Алмаз саклабрак йөри мине. Булайрак, булай сикермә инде, булай эшләмә инде, чыкма инде, урамга барма инде, күбрәк йөри инде, йокла инде ди. Ә минем балага узганнан бирле дип әйтим инде тагын бер кат кабатлап әйтәм. Йоклыйсы килми, нәрсәр эшлисе килә, һаман нәрсәр кыбырсынып торам. Үзем генә түгел, Алмазның дагын ятканны ачуым килә. Әйдә инде дип. Моны ничек гормоннар? Бу мин белмим, нинди хәләттер. Мин нормальный беременный хатын түгел буга инде. Ул дип тә кай вакытта әйтеп куям Алмазга. Бер-берегезгә ышаныч арта киләме еллар белән? Менә яшь кенә гаиләләрдә кайбер вакыт әллә без дөрес сөйләшмәдекме дип, сез бит күреп тә йөрисез. Бик күп артистлар белән аралашасыз, хыянәтләр. Кайдадыр аерым очрак кына барлыкка килә. Кайбер вакыт бер-берсенә күрсәп, халык сизелерлек булып та ахырда үкенүләр була. Сез дә ышаныч бер-берегезгә карата көчле дип уйлыйсызмы? Әллә барыбер да ниндидер эштә үзең генә белгән ниндидер бер әйтәләр бит әле, бәләки пәриләр була, кешенең күңелендә кайдадыр утыра, чыкынып, шундыйлар да булырга мөмкин дип мәгъмән алга карашта бер-берегезгә ничексез? Уен уйнап йөри алмаслык дип уйлыйм мин. Чөнки Алмаздан да кеше түгел, миндән дә кеше түгел. Әгәр дә кырыйда читтә йөрсә, мәсәлән, Алмаз миңа сиздермичә генә ул барыбер ялган капчыкта ятмый дип әйтәләр бит инде. Ул күренер. Мин дә Алмазга ялганлап йөри алмасым. Ничек бар шулай әйтергә дип уйлыйм мин. Без аны турда ачыктан-ачык сөйләшәбез. Без гомумән сөйләшәбез. Сүзләребез бар безнең. Әгәр дә Алмазның миңа иң беренче әйткән сүзе бар иде инде. Мине яратмый башласаң бер мәлне, миңа карата берәр нинди кире якка таба үзгәрсәң, миңа әйт. Зинһар өчен алда бирмә. Безнең менә алдан ук шундый сүз булды. Ул кай вакытта менә безнең дусларыбыз, танышларыбыз арасында да бар. Күреп торабыз бит инде ниндирәк хәләттә йөргәннәрен. Мин дә Алмаз белән сөйләшәм. Нигә бер-берсен азаплап йөриләр микән бу кешеләр дип. Кай берәүләре бала өчен дип тырыша. Кай берәүләре әти-әниләр исән вакытта шулай дуста тутырыйк инде дип әйттеләр. Бәлки үзгәрер дип. Әмма хыянәт бер өйгә керсә инде ул Аллам сакласын андый әйберләр күргән насыйп итмәсен инде. Үкенмәбез дия кеткән идек айрылып. Тик нигә соң үкенедерә яшибез гел сагынна. Ялгышырга язган икән бәхетебез кителде. Үзеңдә бит онытмаган әллә белми дисеңме? Шәптән түгел хәлләр икебезнең дә. Сагынабыз, юксынабыз, тик сиздермибез генә. Үткәннәрне искә алып, янабыз да көябез. Тик нигә соң әйтә алмыйбыз, әле дә бит сөябез. Сәхнә арты, сәхнә алды тормышы, пәрдә артына кайтабыз бит инде өйгә. Өйдә бит инде вазифалар. Мәсәлән, Зөлфирә сиңа ошыймы галант ирләр дибез бит инде. Машинаны ачып чыгара, хатынны чәчәкләр еш алып кайта, алдан сумкаларны алдан йөри. Син бик иркә генә хатын булып, син дип әйтәм, гәрчә хатын кызлар барысы да шуны телиләр. Әллә инде сиңа хәзер Зөлфирә булгач, Мирзаяновның тормыш иптәше булгач, дрель тотып, кадак кагып, дөньяны алып барып, менә мин кайчан шылтыратсам да, Зифапа мин әле җырга ниттем, анан икенче сөйләшсәк, мин аз сөйләшәм синең иптәшең белән. Мин киттем төзелешкә, мин төрлечә күрәм Алмазны. Сиңа кайсы Алмаз хәзер якынрак, кайсы Алмаз, бәлки син икесен дә тигез күрәсең, үзенең дә колагы ишетсен әле, үзенә сеңдереп куйсын әле, файдага булыр дип уйлыйм җавап. Сез менә әйттегез, мин үземдә сизмәстән елмаю барлыкка килде, йөземдә. Беренче вакытта Алмаз шундый иде.
Шундай иде дип әйтәсем килми, эшләми, ул авыл эшен белми дип әйтү түгел. Алмаз һәр вакытта машинаның ишекләрен ачып чыгарып, миңа әйбер күтәртмичә, ә мин бит инде авылда үскән балам, мин шалт-шалт сумканы алам, өстерәдем, чыгып киттем, үзем ишегемне ачып керәм, үзем ишегемне ачып чыгам дигәндәй, Алмаз мине әкренгә генә шуларга өйрәтә килде. Кулдан җитәкләп йөри, урамда барганда, кибеттән чыкканда пакетларны күтәреп алып чыга. Аннан соң бит инде без хәзер менә өйләнешкәннән соң озак тормадык, авылга кайттык. Безнең квартирабыз да бар, Аллага шөкер. Әмма шәһәрдә яшәсе килми, авылда торасы килә. Хәзер инде Алмаз, элегрәк без бергә эшләгән булсак, бу эшләрне Алмаз инде хәзер үзе чыгып китә, утыра алмый иде, чыгып эшлисе килә. Мин моңа хәзер икләтә сине. Алмаз авыл эшләрен генә эшләп, Хуҗалык эшләре. каты күңеллегә әйләнмәде. Андый хәзер ул пакетларын да алмый, ишекләрен дә ачып чыгармый түгел. Ул хәзер тегенди дә, мондый да. Ул идеальный. Мен шулай дип Үзенә әйтсәм. җайлап бетерде. Ул син үзең җайлашасың. Хәзердә ишекләрне ачмый түгел, әллә нигә бер мен әйтәм күңеле булсын әле дип ишеген ачып кертәм дә, күңеле булып куя инде. Күңел була инде. Рәхмәт дип приятно дип әйтәм. Менә өйгә кердек. Хатын-кызга күп Күтәртмәскә кирәкми. тырышам. Шуннан да. Зөлфирәнең шундый гадәте бар, ул кайбер мин эшли белмәгән инструментлар белән дә бик әйбәт эшли. Иң алды миңа бир инде шурпа Син юкны каршы, алды. чөнки мин Бир инде мин әти барып белән кертим эшләдем. әле, менә шулай теге. Шул үскәндәге Зөлфирәнең каны кайнап Әйе. Алмаз Күпме барында- инструментны ваткандыр инде ул, белмим, ләкин Минем хәтта сорау бирәс килә, мотоциклда да йөрмәдем икән ул. аны сөйләшмик әле. Никахыбызга- Никахыбызга 2 атна кала шушы туган тел концертлары белән йөргән вакытта җәй көне Туймазы Оренбург концерты ягында. алдыннан Оренбургка Рифат Зарифларның авылына кайтып кундык та, шунда мин күрмәгән арада, кай арада 5 минут вакыт үтте. Матайга утырып, уже Матай белән бер бинтерда китмәгән, очып, аягы белән бәрелеп, икенче көнне нидә бар, шул кеш выступать итеп, аннарсын зур шишкән, күгәреп беткән аяклары Ике белән атна буе никахта йөреп, травматологиядә аннарсын бик апасны булган булып чыгып больница, менә шундый ул. Инде аш-су бүлмәсендә Зөлфирә нәрсәләр белән сөендерәме, бәлки Алмазда тыгыла торгандыр анда. Мин пешерергә яратам. Без Мин ашарга да вакыт кына яратабыз. юк. Бик тәмләп ашарга яратабыз, без тәмен тоеп ашарга яратабыз. Нинди ризыклар Ул икән? яклап. Менә соңгы арада пасталарның төрлесен пешерергә тырышабыз, инде итальянский дип әйтәбез бит инде. Гади генә бәрәңге ипине дә кыздырыбрак өстенә теге брускетта ясап шуның шәйберләр ясап та ашыйсы килә инде. Һәм иң мөһиме, Зөлфирәнең дә минем дә ризыкны матур итеп бирергә кирәк. Просто кляп-кляп салырга түгел, ниндидер матурлык өстәп кырына куйсаң, куйсаң менә да бер iki чәчәк. Алмаз да мине Менә шундый шундый теге матур подачалы тәмле ризыклар ашырга яратабыз инде. Гади генә ризыкны тәмләп матурлап җибәреп була, шулай бит. Кухняда без көннәр буена юлда, гел юлда безнең кайтуыбыз, Аллаһка шөкер, без әби белән торабыз бит инде, Зөлфирәнең өендә. Шул Авылда нигездә нигездә. шунда төзелештә алып барабыз. Минекеләр бик ерак, шуңа бик сирәгрәк кайтыла кызганыча каршы. Без юлдан кайтып керешкә, әни инде безгә тәмле Ашарга ашлар пешергән була. белән, тәмле ризыклар белән Диета Диета каршы. башлыйбыз гына дибез, Ничек әби яхшы. тәмле ризыгын пешереп куя да тагын диетаны киләсе атна Мин инде әни генә тәмле пешермәсен дигән дә иртәрәк турып әнидән дә тәмлерәк пешерәсе килеп, барып бит инде Алмаз минем ирем. Әйе. Тагы да Зөлфирә дә- тәмлерәк пешерәсе килә. Әллә инде ризыклар пешерә, бик тәмле, кулы тәмле, иң мөһиме шул, нәрсә пешерсә дә бик тәмле итеп пешерә. Нәрсә белән чыгарасыз ашаган калорияларны? Сәхнәдә Сәхнә генә. бүгенге көндә. Нидер кемдер йөгерә, кемдер башка төрле. Юк, без йөгерергә вакыт. Менә строительство булды. Авылда Бакчада бер тик торып эшлибез. булмый, нәрсәндер җимергә кирәк, нәрсәндер төзергә кирәк, бакча эшләре, былай гына урамна әйләнеп керергә дә була. Алай фитнесларга Тик йөргән юк. тормыйбыз без. Йөри идем мин әле килгән Тик шәһәргә. тормыйсыз. Бакча эшләре дигәннән акча эшләре дә бар бит әле Әйе. Әйе. гыйлә. Акча кем кулында икән? Кем локомотив акчада? Финансовый директор мин. Мин алам да менә синең зарплатаң шушы, мин үзем әзрәк калдырам инде бар. Безнең мин аны аерым тотмыйм яшереп Алмаздан. Инде Кара көнгә дип бер җиргә куям, бу көнгә дип бер җиргә куям, без ул бу яктан көнгә бу җиргә шаккатыргы куям. инде ул кайын өйрәнгәндер, белмим, акчаның бик кирәк булган вакыты була, акча биткәнрәк вакыт. Мин тыгып куйган 100 меңем бар иде дип теге. Ну, ничек андый сумманы җыйган, ничек Әкрен генә яшереп чыгара куйган. кирәк вакытта Әйе, инде. Андый әйе. аңа мине дәваны өйрәтте. Менә. Ул яктан бик Ул яктан, молодец кына әйе. инде. Әле дә бардыр Менә бирәк. әйләрнең аяк кунышындагы кебек кенә җире бар. Безнең Дәвани мәрхүмнең бөтен җирдә кая да булса акчасы бар ише, кулъяулыкка төреп куя иде, онытгай иде ул аны. Әйе, әйе. Ул бит инде
карт кешеләргә дип әйтәмсең, өлкән кешеләргә барыбер да сөенчеп, пенсияңны көтеп ятканчы киемнәр актаралар бит инде олы кешеләр. Шкафтан шу бер төенче килеп чыга, эй, сөенә торганы яшыңа. Аннан соң безнең кибеттегә алып барып, безгә дә тәмле әйберләр алар, безгә бит инде икеләтә сөенеч була торганы. Дәваны өйрәткән әйбер менә шу әйттереп, кайда да булса, бысы кара көңгә, бысы шуңа, Мин акча җыя белә торган кеше түгел. Кайда ял итә икән бу Мирзаяновлар? Булар төзелештә эшлиләр, сәхнәдә эшлиләр, кайда яллар? Шул бакчада гынамы ял? Әллә сез бер кайларда да? Авыл эшеннән сәхнәдә ял итәбез. Сәхнәдән авыл эшендә ял итәбез. Менә бер-берсеннән ял итү. Ул бакчада эшләп кенә тормыйсың, андагы бер чыгып карадың, андагы моторлыкны күрдең, күзең ял итте, ул автоматически бөтен организм ял итә дигән сүз. Инде дусларыгыз, мин менә күзәтәм, әле генә Айдар күл буендасың син, Алмаз, анда Зөлфирә белән сез, әле генә сез Рифат Зариповлар белән, тагын кемнәр, берникадәр Instagram аша, социаль челтәрләр аша мин таныш булгач, сезнең дусларны берникадәр беләм. Дусларның инде кемнәр, сезнең дуслар дигән баналь булыр иде сорау, дуслык нәрсә ул сезнең өчен? Безнең менә соңгы вакытта бөтенләй бу бик кызганыч хәлдер дип әйтсәм дә дөрес булыр. Алмаз ягыннан да, минем яктан да мин электән инде кыз кешеләр белән дус була белмәдем мин. Алар белән мин нәрсә турында сөйләшергә кирәк икән дә белмим. Ул яктан минем өчен бу зур минус. Алмазның өйләнгәннән соң да элегрәк ул дуслары белән күбрәк сөйләшә торган иде. Мин аны менә хәзер дә хәтерлим. Ул кайтып та керми торган иде дуслары яныннан. Алмазның хәзер вакыты юк дусларына. Ул инде бер яктан миңа бик әйбәт шикелле тоела торгандыр. Әмма миңа кай вакытта әйтәм, матурым, бар чыгып кер дусларың белән. Кайбер вакыт балыкка барып кайталар алар, кайбер вакыт. Ул балыкка барырга яратмый. Юкмы? Футбол яратмый, Минем хоккей түземем яратмый, җитми. андай әйбер яратмый. Мин аңа әйтәм, бар күрешеп, очрашып кер дусларың белән дим. Ул юк минем. Алай юк дип әйткәнең юк инде бөтенләй дә. Бу бар бит инде, бар чыгып кер. Ай, Алмазның хатыны бигрәк әйбәт, безнең хатыннар җибәрмәй, кара әле Аның вакыты да юк, аның Ул вакыты. белә минем чыгып китмәсемне. Шуңа күрә генә әйтә булган. Урысның әйтәбе бар бит, кирәк вакытта кирәк урында булырга кирәк. Кирәк урында булганда кирәкле кешеләр туры килә дип бик матур сүз әйтте Фикер. Зөлфирәгә дә кагыладыр. Минем үткән бер юлымда рәхмәт әйтер кешеләрем бар диде Алмаз. Кирәкмәгән кешеләрдә очраган чаклар булмады. Алардан ничек котылу юллары? Кирәкмәгән кешенең дә кирәге бар икән. Шулда аңлашыла. Ярый ул килеп чыккан дисең, күземне ачкан бай бергә. Алдагы теге чыкырдан саклап калган теге зуррак чыкырга төшкәнче менәм дә әзгенә абындым да, ичмасам сөртендем дә киттем дөрес юлдан. Теге юлны саклап калган аналыкта әле җибәргән барыбер дә. Шул гына. Рәхмәтлемен һәрберсенә. Инде бәйрәмнәр ярата Мирзаяновлар. Шул хәтле сораулар күп, ахырына йөгерә тапшыру. Кайсы бәйрәм? Без яратабыз туганнарыбыз җыелган бәйрәмнәрне. Яратабыз сөйләшергә алар белән. Яратабыз үзебез бәйрәм ясарга. Без кай вакытта бик арып кайтабыз менә шу үзебез бәйрәмнәр оештырып кайтабыз бит, туйлар, шул банкетлардан. Әгәр дә иртәрәк бушасак, бу туганнарыбызга шалтыратабыз, тегеләрне шалтыратабыз. Әйдәгез җыелышыйк әле дип әйтәбез дә, үзебездә шунда йорт тирәсендә җыелышып, ичмасам бер шашлык булса пешереп ашыйбыз. Өйләнгәнчегә кадәр мин андай әйберне бик белеп белгәнмен икән. Зөлфирәгә килен булып төшкәнчә хәтта кирәк мин ул нәселгә килеп тоташканча кадәр менә аларда бергә җыелып бетмичә утырып ашамыйлар. Бездә кем ашыгысы килә шул вакытта барып ашый. Ул яктан иркенлегрәк бар инде. Ә монда ашаганнан соң зал ягына күчнәр, круг буенча тезелешеп утыра. Кемдер кырын яткан, кемдер утырып тора һәм сөйләшү бара. Менә кемнең нинди проблемасы бар, кемнең нәрсә әйтәсе килә, нинди планнары бар. Менә шушы бәйрәм шикелле тойыла. Менә ул яктан икенчегә тукталдык, без сөйләшеп, аңлашып яши торган ул яктан туганнарына афарин гына дияргә. Шулай бит. Минекеләргә дә рәхмәт. Безнекеләр күбесенчә, безнекеләр эш тибрәк инде. Эш, җыелышып эшләү, җыелышып имә ясау. Ул яктан безнекеләрнең ул ягы бар теге. Эш по делу гына теге. Синең торасалы просто так сөйләшеп утыру юк инде. Ә монда нидер более жанрак атмосфера бар инде. Бик конкуренция зур. Шулай. Бик сәнгатьтә парлы җырчылар да күбәйде әйтергә Шулай, кирәк. бик Ялгызлардан да күбрәк парлылар күбәйде. Аларга атышлырак килеп чыгарга. Шул вакытта хәзер менә көне-төне уйлап ятырга кирәк. Йокларга ятканда да тыңгы белмәскә, Алмазга бигрәк тә проект программаларын төзергә, Зөлфирәгә дә репертуар өстендә эшләргә. Мин сорап тормыйм инде репертуар өстендә ничек эшлисез. Алары яхшы таныш, барыбызга да мин иҗат кешесе буларак. Бу ел сездән дә Алла бирсә, бер бик матур җырны алдык Зифападан. Мин инде аны бик шундай зур дулкынлану белән көтәм. Бик тә теләп эшлисез. Беренче тыңлаганда күзләргә яшь. Әле ул шундый вакытта килеп керде. Ул җыр белән ничек дип әйтим, әбинең операциягә киткән вакыты. Ул әби бит инде алар теге
ezgine kişkine operasiya olsa da zorlap kite tıran min indi biten koytmam. Sağ bolaşıp kit uyduğunu kakras iş uşajır, yıl ise kile şunda. Yıl itamadım. Tizrek işlep çıkarası yalla bir sağ. Hem konkurensiya degenden nek mene bizning yöneliş boyunca işlevde bu yaxşılıkta bir kimni de görmeyeyim elemin. Nişik dip aytayım, parlı jırçılar köp, lekin bizning şekilliler yok desem maqtanı olur indi. Bizning barbarda şiir. Olmaz uzi ayırım artist. Min ayırım. Şaqatam konsertda kimler bugün şiir tınlara keldi dep sorayım. Şaugur kelip Bütünüsü kol çabalar. çabalar. Kimge şiir tınlara kelsinler sыңalı bizning estradada. Tansık. Bizge şiir tınlara Tansık, keler. nık tansık. Zülfire'nin güçlü tavşın tınlara keler. Allah'a şükür. Mine şuşu matur konsert. Akra tırgana da kerek. Şuşu akırbağın bakırgandan soň tınışlandırıga bizniki de kerek. Eye. Ey. Менә bir тапшыру кысаларына гына сыймалы түгел, ике күңел, ике канат. Шул кадәр күзләрегез янып тора, бер-берегезгә булган мөнәсәбәт бик күпләргә үрнәк булырдай, сәхнәдә генә түгел, тормышта да икән, соклангычсыз икән, дип әйтәсе килә. Мин шул кадәр күп сорауларымны әле тизеп бирер идем, ләкин безнең вакыт җырлар белән дә матур итеп тапшыру әле ахырына якынлашырга тиеш. Шуңа күрә нинди сорау бирер идегез бу тапшыру ахырында калмасын иде дип, бәлки сорауын бирмәктә җавабын да үзегез әйтеп бирерсез. Киләчәкне ничек күрәсең дип сорар идем, бәлкем. Мен дә шундыйрак сорау. Әйдәгез. Сорарым алмаздан бигрәк тә. Әйме? Әйе. Син бүгенге Мен күңел аны- белән канәгатьме? Аллага Һәм шөкер. бүгенге менә сәхнә тормышың белән канәгатьме син? Киләчәктә менә ничегрәк күз алдысың килә син? Тамашачылардан бәлки икенче төрлерәк Мен Аллаһ Тәгаләмә рәхмәтлемен, иң беренче чиратта әткәмен кәмә рәхмәтлемен. Менә Зифа ханымга рәхмәтлемен бүгенге тапшырыга чакырганда. Шушында съемочный группадагы кешеләр дә безнең өчен дип менә вакытларын сарыф иткән кешеләр безнең өчен менә чакырып, безне тамашачыларга ачу өчен дип. Бу безнең монда очрашуыбыз юктан гына түгел дигән сүз. Хәзерге моментта телевизор артында карап утыручы кешеләр без аларны туймый дип уйласалар да бәлкем, һәрберсенең күңеле һәрберегезнең күз карашы белән менә безнең күз карашлары тоташкан икән әлеге мизгелдә. Бу бер мөгъҗиза Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Һәм бу юктан гына түгел безнең монда утыруыбызда. Димәк, без бәлкем киләчәктә күрешербездер, телевизор аркылы түгел, тамаша залларында күрешергә насыйп булыр. Безнең әйтер сүзләребез бар. Һәм менә гаилә тормышыбызда да Зөлфирә мине ничек ачты да, нинди зур ялгышлыкларымны бәлкем төзәтергә ярдәм иткәндер. Алмаз мине ачты бөтенләй икенче якка. Менә шушы 3 ел эчендә минем Аллаһка шөкер теге бар иде инде әзме күпме вредный привычкалар була бит инде кешенең тормышында. Теге безгә кирәкмәгән, шу алкоголь ягы да булырга мөмкин инде, кирәкмәгән әйберләр. Менә алардан автоматик рәвештә без Кутулдык килепчә. Аллаһка шөкер, теге мактанып әйтеп түгел бүгенге көндә икебезнең дә көнебез теге тулы намазда булмасак та намаз белән башланып китә. Аллаһ Тәгалә булган теләкләребез белән башланып китә. Үзебезгә, күңелебезгә иң беренче чиратта яхшылык сорыймын мин. Һәм киләчәктә бөтен кешеләргә дә шушы яхшылыкны, нурны таратып яшәргә насыйп булса иде. Матур журнал кулга алынса, тышындагы сүрәткә игътибар итәбез. Анда парлылар булуы мөмкин. Шибәрләр дип карыйбыз. Ичке дөньяны белмәктә булмаганда, ананы ачып укый башлыйсың. Һәм бөтенләй башың белән шумасың. Менә мин шулай әле яшәп алдым. Мирзаяновларның гаилә журналы укып, матур китап укыган кебек булдым. Эштән бире генә укылды кебек булды. Нәрсә дип әйтер идем мин сезгә? Бар әйтем. Бу минеке диләр. Үзенең кешесе килеп табылса дөньяда, язмышында минем кеше булып чыкты диләр. Минем кешем дип Алмаз Зөлфирәгә дәшә. Зөлфирә үзе шулай ук җавап бирә, ул да минем кешем дип. Аларның килүләренә рәхмәт әйтеп, тик уңышлар гына теләп, сәхнәдә куллар, тавышлар, ниндидер эффектлардан тыш зыялы йөрәкләрне, тирән күңелләрне җәлеп итәрлек шигъри юлларын Алмазның ишеттереп, җаннарыбызны айкап чыгарлык моңнары белән халык моңнарын берләштерүче Зөлфирәне тыңлап хушланырга да хушланырга булсын иде. Һәм әле генә әйтеп үткәнемчә, алар кебек дуслар, һәрберегезгә әйтәсем килә, синең янда синең кешең булсын. Күзгә күз карашып тапшыруында янә очрашкан